Jırla millet, Jırla Respublika beygisinde jinguşu, yok, alar barısına jinguşu, Tıp Batır. Yeşilüzen rayonu Kugiş avlundan Tıhbatulina Aygın. Жиде атна барған конкурс тәмам бүгін иртәнгі шей тапшыруы алып барушылары жеңушіні турыдан-туры эфирда иғлан етті. Ол Яшел Үзән районының Күгеш ауылынан 39 яшілік Айгөл Тыхбатуллина тарих фәнен оқыта. Конкурсқа мәхәббәт дип аталған жыр жибәргән. Мәхәббәт турында юрама, шешекні тажынан юрама. 11 iyun günü Kugiş Saban toyuna kaytıp Aygül'ge tekeni topşırabız. Hem jingу bilen tebriklerimiz. Хәвескер җырчылар булсалар да, шундый матур, шундый моңлы итеп, үзләренең күңелләреннән чыккан моңны безгә дә җиткерделәр. Редакцияға 100-дән артык жыр җибәрелгән, аларның барысы да беренче урынга лаеклы кешеләрди. Радионың сәнгать советы әгъзалары һәр атнаны бер җиңүчене сайлыйлар. Яшәү матур, яшәү шундый матур. Әкише абсолют җиңүчене билгеләделәр. Фикерләр күп төрле була. Шуңа яшерен тавыш бирергә туры килгән. 5. Берәү. 6. 5. Бөтенесе дә уникаль шәхесләр, матур тавышлы, үзенчәлекле, рәхәтләнеп, иркен итеп җырлыйлар. Без аларны шаккатып тыңладык. Менә бит гади халык арасында да шушындый җәүһәрләр бар, яхшы итеп җырлаучылар дип. Ләкин инде конкурсның шартлары буенча без бер кешене генә сайлап алырга тиеш идек. Финалга чыккан 6 җырчыны да сюрприз көтә. Алып баручылар аларны иртәнге шәй тапшыруына чакырып, җырлашып утырырга җыена. Чулпан Касыймова, Алмаз Зиятдинов, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.